18 майдан 28-не кадәр Дуслык, Дружба, Тусак газетасы быелның 2нче яртыеллыгы өчен әбүнәчеләр арасында призлар уйнатты. Бүген җиңүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Дуслык газетасына ел сайын язылабыз. Бөтен гаилә белән аны укыйбыз. Өч бала белән бергә җыелышып, иптәшем белән инде без кичләрен телевизорлар карап һәм үзебезнең Дуслык газетасын укып, кичләребезне уздырабыз. Бу бүләккә без бик шат. Гомердә бер бүләк алганыбыз юк иде. Шуның өчен бу бүләкне үзебезнең районыбызның газетасыннан алырга без бик тә рәхмәтлебез. Портатив радио алгыч, үтүк электрон сәгать, телевидениедә һәм радиода котлау бирү өчен сертификатлар. Төп приз Весна сәүдә йортыннан тумбочка, аны Төрнәче авылыннан әбүнәче Вениамин Платонов отты. Районку я уписываю 5-й год. Район газетасына 5 ел язылам, миңа ул ошый. Бүләк тотканга бик шатландым. Калганнарга да газетага язылырга һәм бүләк уйнатуда катнашырга киңәш итәм. И советую всем выписывать газет. Бүген шулай ук әбүнәче көне уздырылды. Көн дәвамында 2нче яртыеллыкка район газетасына язылган һәркем лотерея уйнауда катнашып бүләкләр алды. Әбүнәчеләрнең берсе Цветуниядән спирей куагы отты. С утра пришло немало людей. Иртәдән үк газетага язылып приз алучылар шактый булды. Күбесе аны күп еллардан бирле яздыра. Көн ахырында йомгак ясалып, Цветуниядән спирей куагы уйнатылачак. Нәтиҗәләр белән Нурлат информ сайтында һәм Дуслык газетасының шәршәмбе чыгарылышында танышырга мөмкин булачак. На сайте Нурлат информ. Шатланабыз, что аны татарча да тәрҗемә ясыйлар, чуаш телендә дә. Бөтенебез яратып укыйбыз, бөтен ил хәбәрләре, республика хәбәрләре шуннан беләбез. Бүген Кайнатага яздырдым Дружба газетасын. Район яңалыкларыннан хәбәрдар булу өчен 27 июньгә кадәр Дуслык, Дружба, Тусак газетасына язылырга кирәк. 10 июньгә кадәр ташламалы бәя 658 сум 98 тиен.